Бестолковый эш куштылар миңа. Ит ябышмый диләр шампурга. Лөл, дөресрәге, лөлә кебаб. Шел 10-й час, как я тут стою, бью мясо. Попробуй, может, синеке төшмәс. Ну, уже сыек түгел инде. Никә төшә? Әйбәтләп ябыш. Ма, яшьләр кирәк. Яшьләр. Без картлар инде безнеке төшә. Короче, как обычно, болтай без толку. Әй, минеке дә тора башлады. 14 яшьтәге кебек тора. Болгама, бер кат схватиться итсен, аннары гына бара башларсың, яме? Әле кирәк түгел. Куеп кара инде. Куеп кына кара. Немножко не получилось. Тигез диде әле. Куда дальше-то? Куда дальше? А еще мокрыми руками дигән надо туда-сюда делать дигән. Зачем мокрые руки? Мокрый булса яхшырак тора ди. Ва, нишмеш. Әй, бу уже шәлперәйде инде. Тормый бу. Булмый әле. Әни тормый. Тормый.